Салам, җәмәгать. Без бүген Бауман урамында басып торабыз һәм 26 апрельдә узачак Мин татарча сөйләшәм акциясе алдыннан без шундый видео төшереп алырга булдык. Хәзер кешеләргә берничә сорау биреп китәчәкбез. Татарстан депутатлары күптән түгел генә шундый канун чыгардылар име? Әгәр дә кеше татар телен өйрәнә икән, аңа ай сайын түбәтәйдә ризык бирәчәкләр. Башатачаклар бушка. Сез ничә уйлыйсыз, ризык өчен татар телен өйрәнергә кирәкме? Ризык өчен? Өйрәнергә татар телене. Син татар малы, белергә тиеш инде. Ради еды нет. А так изучать надо. Потому что мы живем в Татарстане, в любом случае надо. А ты почему не изучаешь? Потому что ты не голодный? Ризык өчен генә булырга тиеш түгел инде ул. Подсознаниедә булырга тиеш кешенең. Я бы изучала. Не. А ты? Да. Да? Юк. Татар телен кеше үз теле булган өчен өйрәнергә тиеш. Ризык өчен генә түгел, башка усуллар уйлап табылса әйбәтрәк булыр иде. Но люди вообще должны изучать татарский язык, это очень правильно, и эта инициатива замечательная. Вы сами изучали его ради еды? Просто приходите ежемесячно получать еду за то, что вы изучаете татарский язык? Ну, если честно, я изучал бы его сам самостоятельно для себя, потому что очень красивый, замечательный язык. Have you been in Tibet? Yes. So they will give every month free food for the people who learn Tatar. Would you learn Tatar if you got free food? Look, тыңлаңыз кызлар. Әгәр дә сезгә бушка ризык бирсәләр име ай сайын. Мин русский. I think that it is a very good idea because we live in the Kazan and we need to learn our language, Tatar language. And do you speak it? Чего? No. But you will learn Tatar if they give you кысты бургер. Yes, okay. I would learn. Я не знаю, я хочу спать. Спасибо большое. Удачных вам снов. Look, мин синең әтиең. Син монда ничек килеп эләктең? Look. Сөйләмәскә. Look, сау бул. Понимаю, я с Казани вырос, конечно. Алай, сами сезгә татарча сорау бирәм. Ярыймы? Ярым. Карагыз, менә монда әле Габдулла Тукай торган. Did you know that here lived the Tatar poet Abdullah Tokay? And now there's McDonald's, as you can see. Хәзер монда McDonald's. Һәм Габдулла Тукайның туган көне була 26 апрельдә, димәк, тиздән. Һәм шуның алдыннан McDonald's яңа бургер чыгара, ул Габдулла Тукай дип атала. Аңа һәйкәл куяр урынына алар менә шул бургерны чыгаралар. Сез ничек уйлыйсыз, бу дөресме? Бу дөрес идеямы? Мне кажется, вы правильно сказали, я согласен с вами на этот счет, что можно делать нашу татарскую национальную еду, здесь пустить, наш татмак, гамбургеры и прочие. Вот. Национальные еда гораздо вкуснее, чем эти Макдональдсы. Конечно же, люди будут покупать Тукай бургер, нежели чизбургер какой-то, да? Конечно, да. Тукай бургер очень хорошая штука. Я уже пробовал. Вы уже пробовали? Да. Как вам понравилось? Угостили меня, да. Очень хорошо. Отлично. Так что давайте, удачи вам. Is that okay? Yes, it's okay. It's okay? Yes. Why do you think so? Tokay burger. This is interesting, no? Interesting. Yes. What do you think it would taste like? Со вкусом чак-чак. With the taste of чак-чак. Wow. Если рассматривать со стороны того, чтобы повысить осведомленность молодежи, то, возможно, такой ход можно считать удачным. Но мне кажется, это как-то очень печально и обидно. И вообще ценность бургера и ценность Габдуллы Тукая – это две разные вообще ценности, и совмещать их в одну вообще нельзя, мне кажется. It's like funny, like it's like a joke. It's not serious. What do you think they should do instead? We can make a museum or something. It's a place where he lives, so. Yeah. Can we combine McDonald's and his museum together? Yeah, I think it's a good idea. Yeah? Like it's interesting, and tourists can also have some snacks, and then they go to museum. I think it's a good idea. Or sit at the table where he used to sit? Yes, or maybe we have some pictures of him Yeah. or some works. Maybe. Yeah. So imagine someone eating a Tokay burger and watching a film about him. Yeah, Yeah, it's a good. absolutely. Yeah. That's cool. High five. Thanks for that. Ну, я считаю, что бургер и память о каком-то человеке – это вообще несовместимые вещи. Вот, но, в принципе, коммерческая структура может продавать все, что хочет. I think the monument it will be much more cooler right here. Here? Yeah, Right. right. There. About. Maybe here, just because he lived here, and so I mean, yeah. Who is Gabdullah Tokay? Do you know? this famous Tatar poet. Can you read a poem by him? For example, I know this poem, but I don't know the words of this poem. I can. Айдалек, Сулашик Селешек Балгала. Как вы считаете? Разбираюсь в них. Спасибо. Как вы считаете? Всего доброго, до свидания. До свидания. Спасибо. Спасибо. Менә дуслар, мин татарча сөйләшәмгә инде әзерлек башланды. Волонтерлар инде Бауман урамын чистартырга чыкканнар. Без Бауман урамы җавабыз. Тиздән 26 апрельдә Габдулла Тукайның туган көнендәме? Монда мин татарча сөйләшәм акциясе булачак. Анда концерт булачак. Сез ана шуның өчен әзерлисезме?
Ie. Təbriz sizə bunu yorğa xoşdayımı? Ie. Yaxşı. Radif Qaşapov mənə məndə jırlayacaq deməyimi, bu səhnə anın üçün hazırlanır. Siz Radif Qaşapov'u tanıysınızmı? Ie. Televizorda tыңладым. Təbriz bunu kilib tekşirəcəkmənlər siz yoxda gəç. Тиеш. Ул нәрсә дип әйтте сезгә? Бауман урамы чиста булырга тиеш. Бауман урамы Казанның центры. Менә минем башыма бер сорау киләме? Татар телен шулай чистартырга кирәкме урыс сүзләреннән? Минемчә татар телен чистартырга кирәк, чөнки күп кеше татар телендә сөйләшкәндә рус сүзләрне дә әйтәләр, алар ярамый. Ятсызлар. Үзең сөйләшәсең татарчамы? Сөйләшәмәгә. Ә кешеләрне мәҗбүр итәсеңме сөйләшергә? Менә минем кебек киләсең дә. Әйе, әйдәк татарча сөйләшәбез, рус телен онытыгыз гомумән. Менә мин үзем крәндә кибетләргә туры сөйләшә башлыйм. Син шулай эшлисәң, чуйсың, бу дөресме? Файштара кирәкме безгә аның эффекты бармы берәр? Эффекты бар. Әйдә, зәбәтләп, анда татар теле дигәндә, аяк идәндә, чүпрәкләр Бауман урамының нинде, мәсәлән, тантаналы чара, чисталык булырга тиеш. Мин килешәм моның белән. Хәзер влог форматына кире кайтып, Казанның үзәгендә ике теллелек бармы? Әгәр дә русча белми торган, татарча гына сөйләшкән кеше, әйтик турист килеп, берәр җәмәгать урынына килсә, безне ашарга алырга теләсә, аңа хезмәт күрсәтерләрме? Шуңа күрә мин бүген Финляндиядән килгән татар булачакмын. Siz tatarcha xizmat ko'rsatasizmi? I don't understand. Tatarcha biraz bulsa da söyleşmişsizmi? Okay, do you speak English then? Yes. Okay. Do you serve any halal food here? No, we don't have halal food. You don't have it? You can to eat halal food in Tibet. Demek ümit Tibet'e gene kaladıslar. Hayırlı günler. Sana tekşirayapız. Eğer de mende Finlandiyadan kelgan kishi kelsa, tatarcha xizmat ko'rsatirlarmi yo'qmi? Bizim milletdaşlarımız kelgan Finlandiyadan, men o'zim Finlandiyadan, Helsinki shahar. Helsinki shaharidanmiz. Yari. Aka-ahvollaringizda Ahvol bizda mana turli nelar bor. Sizning menda ikki tilda yozilganmi, tatarchasi yo'q demak. Menga kerak tatarcha menyu, hammalar o'zlari tatarcha menyuni. Ularning klassida bor deb o'rischasagina bor. Tatarcha menyu yo'q demak. Tatarcha biz sizga tildan söylab beramiz. Tildan söylab berasiz. Alay yaxshiroq. Alay bo'lgach, yaxshi. И вкуснейший татарский чай с треугольником. Hozir McDonald'sga kirib chiqarmiz. Anda ikki tillik bormi yo'qmi? E'tibor eting. Isamisiz? Shunda aybirlarga o'rischagina yozilgan. Shular yo'q, menyu o'rischagina. Birini anglashilmay. Tatarcha anglaysizmi? Sizda darchin bilan qahva bormi yo'qmi? Darchin bilan. Anda yo'qmi? Anindi qahvalar bor sizda. Nindi kofelar bor. Eksperiment. Ikki tillik bormi? Sizda tatarcha so'rashalarmi? Shuni bildirib kelgan edim. Afiyet olsun. Mana men Qozonga kelgach, menga tezgina bir telefon olishga kerak bo'ldi. Ham men kirashakman elektron shammalar kibidana. Demak, menga arzonligina bir 2000 ga telefon kerak. Siz menga 2000 ga? No, aytik, hozir so'rashib turargan. Простой телефон или смартфон? Smartfon bo'lsin endi. 2000 ga olgan bo'lgan, no тормозить. Menga bir necha kunga so'rashib turargan kerak. Просто имею в виду, если сөйләшеп торган, то лучше алыгыз обычный телефон. Бунда 512 мегабайт всего идет. Он Big S. Yari, rahmat sizga. Biz rahmat. Elektron ishlanmalar kibitida Finlandiyada yo'qolib qolmayacak, anga telefon topib beracaklar. Mana shunday tablab degan o'rin bor, emi. Ikki yozuvlari tura, ikkisida o'rischa. Aniga tatarcha qo'ymasga. Demak, bir yoqda o'rischa menyu tura, ikkinchi yoqda inglizcha. Tatarchasi yo'q. Isanmisiz? Siz tatarcha so'rashmisiz? Yo'qmi? Biror kishi tatarcha so'rashammi? Я вас не понимаю, к сожалению. Is there anybody who speaks Tata? Нет, я не понимаю. Sorry. Biroriga so'rashmaymi? Кто-нибудь может? Нет, никакого я не понимаю, какому Yaray, kafeinde tatarlar bo'lmadi qizg'anchiqqa qarshi. Hozir endi mana 1975-yildan birlashib kelgan kafe, Akiyat kafesina kiramiz. Endi ruscha yozilgan, men bilmayman buni. Пожалуйста, ваше меню. Что-то из завтраков желаете? Men ruscha bilmayman. Okay, English. Okay, cool. National cookies, yes? Yeah, please. Okay. Right. Tatar cuisine anglashla, mana inglizcha yozilgan. Albatta, no tatarcha yo'q bunda. Biz hozir siz manager bo'lasizmi? Tatarcha so'raymi? Siz inglizcha javob berasiz. Чуть-чуть разговариваем.
This is a Tatar cuisine cafe. Давайте я на русском буду изучать, да? А кто из Финляндии? Финляндия просто не рад на русском. Такого не бывает, что ты разговариваешь на татарском и английском, но не разговариваешь на русском. Ты из татар? Да. Сұрау, шын Қазақстанда мені сіздің бұл татар кафесі бит шылайм. Сізде екі тілді гына. Yok, bizning европейское татарское. Cuisine былай. Yes, we have national cuisines and European. Why don't you have it in Tatar, written in Tatar as well? Because you have in Russian and We don't need this. Татарчада болса сізге ол плюс болмас еді меніңше ойлайсыз. Ол сізге минус болмас еді менің қалса. Минус болмасы. Һәм сізге күбірек кіші келер еді бәлки татар. They talk on Russian too as well. Демәк, Әкият кафесында татар теленең мөһимлеген танымыйлар. Бауман буенча йөреп алганнан соң, мин татарның бераз ял итеп фильм карап аласы килеп китте. Татарча фильмнар бармы икән сорап китик. Тыштан караганда Родина театры татарча сөйләшмәй ахры. Сездә фильмнар татарча бармы? Күрсәтелми. Татарча сөйләшәсезме? Do you speak any English? No? I was wondering if there are any Tatar films or English films. Only Russian? Thanks. Татарча сөйләшмиләр, инглизчә сөйләшмиләр һәм күрәсең татарча фильмнар булмаячак. Малай, Әкиятта элмеңгәрен укыганнар кат итеп. Әллә мин кергәчме Әкият кафесында татарча музык уйната башлаганнар. Бәлки минем тәэсир булгандыр. Шул әлегә минем сүзем шул иде. Хәзер инде кире кайтыйк. Үземнең сөйгән диалектыма. Мин бүген кайбер урыннарга гына кирип чыгара өлгердем. Әгәрдә тагын татарча сөйләшүче урыннар бар икән, язып калдырыгыз аска видео астына. Һәм мин татарча сөйләшәм акциясендә күрешербез.